оралган булгандай. 1772 елда Максудиларның бабалары менә үзләренең шушы балаларын тонылган мәдрәсә буларак Касимия мәдрәсәсенә алып килгәннәр ди. Шуннан да менә бу инде безнең Шөһрәт Мөхәммәдия мәдрәсәсе бит инде. Касимия мәдрәсәсе ондан да борынгырак һәм Мөхәммәдиягә кадәрге шурда менә татарларның шушы мәгърифәт үзәге булгандыр дип әйтергә була инде. Һәм Гаяз Исхакыйдагын бит инде менә юкка бу мәдрәсәгә чыннан да килмәгән ул вакытта бит инде Казанда шактый күп мәдрәсәләр булган. Әмма ләкин алар нәкъ менә шушы Касимияга киләләр. Һәм Касимия мәдрәсәсенең тарихына язылган чыганакларда анда Мәрҗәнинең шушы сүзләрен китерәләр. Чөнки Мәрҗәни бер ике факторны әйтә бу мәдрәсә турында. Беренчедән, чыннан да Алпанай мәчете байлар мәхәлләсе булган һәм мәдрәсәне тотарга шактый менә ярдәм, материаль ярдәм булган беренчедән. Икенчедән, хәзрәтнең Шиха Мәрҗәнинең шундый сүзе бар: мәхәллә мәдрәсәгә галим остазлар, укытучыларны сайлый белде дип яза. Димәк, менә сайлап ала торган булганнар бу мәдрәсәгә укытучыларны дагы. Һәм шуннан да менә алардан белем алган Гаяз Исхакыйның аңа дәрес биргән Әхмәт Хади Максудине әйтергә була. Һәм башка күп кенә танылган шушы алар менә инде күп шигырьләргә язалар бит инде аның белән шушы чорда укыган шәкертләрнең исемләрен атарга була. Шуңа күрә Касимия мәдрәсәсе инде ул чыннан да менә шушы ике яклы була инде. Әй бит, Касимия мәдрәсәсе Гаяз Исхакыйның үсешенә бик зур йогынты ясаган дип әйтергә була. Һәм икенчедән, Касимия мәдрәсәсенең тарихын Гаяз Исхакый үзенең шәхсе белән байыткан дип әйтергә була. Шуңа күрә бу менә шушындый данлыклы һәм билгеле урын. Һәм без алга таба